Исәнмесез, хөрмәтле халык иҗатын музыка һәм музыка уен коралларын яратучы тамашачыларыбыз. Моң сандыгы сәхифәсендә милли, төрки, татар уен кораллары белән танышуны дәвам итәбез. Һәм бүген без сезнең белән яңадан думбра уен коралына әйләнеп кайтырбыз. Бүген инде башкорт думбрасы турында сүз йөртербез. Минем бүген башкорт думбрасы белән татар думбрасын чагыштырасым килә. Бүген хәзер башта күз салыйк әле татар думбрасына. Искә төшерик. Татар думбрасы менә шундый формада була. Ул хәйран озын, күрәсез. Татар думбрасының ике кылы ясалынган нейлоннан. Элекке вакытта татарныкыда, башкортныкыда ясалына торган булган хайванның эчке органнарына. Бүгенге көндә башкорт думбрасының кылларын ясыйлар металлда. Башкорт думбрасының озынлыгы кайдыр 80 см тәшкил итә. Ул татар думбрасына караганда хәйран кыска була. Формасын аның тулайым агач кәүсәсенә ясыйлар. Элек ясаганнар долбленка диләр. Димәк, аны кисеп, чыгып, казып ясый торган булганнар. Агач кәүсәсен. Бүгенге көндә инде клеенный форма диләр. Димәк, агачның корпусын клей белән беркетәләр. Агач кисәкләрне һәм шулай ук аны казып чыгып чыгарган мөмкиннәр. Инде төрлечә эшләр бүгенге көндә һәрбер оста үзенчә ясый уен коралын. Башкорт думбрасының ич кылы металлдан ясалынган. Өскә кылда көй уйнасалар, беренче кылы аскы кылы. Димәк, бурдонный. Ничек була ул бурдонный? Ул кылда көй уйнамыйлар, ул бер тон гына биреп тора. Үзенә күрә бер матурлык биреп тора. Элекке вакытларда кайбер галимнәр әйтәләр, башкорт думбрасы 5 кылда булган дип. Кайбер галимнәр, мәсәлән, Салават Юлаевны күзәткәндә, әйтәләр 5 кыллы бандурда уйнаган дип язып калдыралар. Инде кайдыр 100 ел элек башкорт халкының думбрасы кулланылыштан төшеп калган. Һәм бүгенге көндә 21 гасыр башында галимнәр, башкорт галимнәре думбраны торгызу юнәлешендә эшли башладылар. Бүгенге көндә инде яңадан торгызылган думбра, башкорт думбрасы кулланылышка кирде. Анда профессиональ музыкантлар бик яхшы, югары дәрәҗәдә уйныйлар. Шуларның берсе Шугаипов. Ул инде думбраны, кылкубыз ише уен коралларын торгызуда бик күп көч кертте. Инде башкорт думбрасының тавышын ишетергә вакыттыр, хөрмәтле тамашачылар. Бездә бүген кунакта Руслан Сафин. Ул безгә башкорт думбрасында бәйет уйнап күрсәтер. Ул бәйтне инде татарлар да, башкортлар да яратып уйныйлар һәм башкаралар. Руслан, рәхмәт. Рәхмәт, Руслан, һәр вакыттагыча профессиональ, матур. Инде киләчәктә дә син безне шушы матур уйнау белән сөендерерсең, шатландырырсың. Бүгенгә сәхифәбез ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.